Барысына кирәк инде дә. Микрофоннан гына тора торган шундый як булдымы бу? Шөгылегез бармы? Нинди сәхнәдәме сез? Юк, сәхнәдә түгел, укытучы булып эшлим. Музыка укытучысы. Бу ярлардан теге ярга чыгалыр сыман идем. Эх, бу ярлардан теге ярга чыгалыр сыман идем. Беркем салмаган басманы мин салыр сыман идем. Беркем салмаган басманы мин салыр сыман идем. Мин Сакаев Салават, Чаллыдан килдем. Бүген Үпкәләтәсең җырын җырлыйм Илшат Хамадиевның. Бүген үтергә дип уйлыйм. Окей, это конкурс. Все, всем понятно. Удачи вам. На почту надо было скинуть. Скидывала? Минем исемем Минһаҗева Аделина, мин Казаннан, миңа 20 яшь. Мин бу конкурсны MTV каналыннан, телевизордан ишеттем. Гомумән бик борчылам, чөнки мин мондый масштаблы конкурс дип гомумән уйламаган идем. Хәзерге вакытта белмим инде, бәлкем Зәйнәб Фәрхетдиновның Зәйнәб Фәрхетдиновадан бераз куркам, каушыйм, нәрсә әйтер икән минем җырым турында. Мин кычкырам аз җырын җырлап. Бу конкурс турында белдем Инстаграм челтәрләрендә, дусларым җибәрде, катнашырга тәкъдим иттеләр. Мин җырлыйм 7 яшьтән, мәктәптән, беренче класстан бирле, ләкин мәктәпне бетерү белән сәхнәләргә, ну, возможностем булмады бик чыгышлар ясарга. Студент чакларымда җырладым сәхнәләрдә, хәзер инде конкурсларда бик. Минем исемем Илнар Миранов. Мин бу конкурс турында инде белдем Инстаграмда. Шуңа күрә монда килеп үземне сынап карыйсым килде. Мин бик яратам менә сәхнәгә чыгарга. Яңа ниндидер жюри әгъзаларына җырлап, үземне сынап һәм шул опытны җыярга мин бик яратам. Һәм ул жюриның теге оценкасы минем өчен бик шул төп максатым. Шуңа күрә уздыммы мин, узмадыммы, анысы теге ул миннән тормый. Шуңа күрә мин шатмын бүген чыгыш ясавыма. Тагын бер тапкыр сәхнәгә чыгып, шундый жюри әгъзаларына, бөек жюри әгъзаларына җырлавыма. Сагындыра кар сулары булып гөрләп аккан, сине тапкан бәхетле яз сагындыра. Нигә, нигә кабат минем хәтеремә кар сулары, кар сулары, кар сулары, кар сулары кагылдылар. Мин Нурлат районыннан булам, Казанда яшим. Казанда инде шулай укып, эшләп йөрим. Шулай ук музыка мәктәбендә балалар укытам. Казанда. Әйе. Шул. Һәрбер кеше үзенчәлекле инде, анардан тормый дип уйлыйм. Ничек булдырды соң инде без әйтә алмыйбыз, алар барысы да жюридан тора. Шул жюрилардан. Ханым, вы самый главный продюсер России. Как ваши татарстанские таланты? И есть ли самородки среди них? Знаете, артист, он хороший артист, прекрасный артист, он не зависит от национальности. Ну, вот, как не быть откровенным, но он не зависит. Но есть свои особенности, есть свой колорит, который вносит каждый конкурс. Я считаю, что, например, я очень довольна. Прям, знаете, у меня прям чешутся руки, чтобы наконец уже объявить всех победителей, потому что есть ребята интересные, особенные, новые, которые способны вести новые, оказать новое влияние на всю, так сказать, новую индустрию музыкальную. Я очень довольна. Я надеюсь, вот такой команде, совершенно прекрасной члены жюри, мы сделаем новое музыкальное слово. Это замечательно. А на что в первую очередь смотрите? На голос, не знаю, на внешний вид? На обучаемость? Ну, знаете, мне достаточно 15 секунд, если честно, посмотреть и все понять. Но просто я себе говорю: «Лина, смотрим дальше». Вылезает все то, что на поверхность самое не очень качественное. Иногда кричит костюм, прям в этом смысле, иногда голос, который так немножко фальшивит. Но я, знаете, обращаю внимание в целом, потому что иногда бывает, нотки чуть-чуть фальшивят, но что-то есть такое, оторваться невозможно. Голос и речь потом вспоминаешь. Но не всегда же универсально. Я, например, люблю какие-то ошибочки, даже когда все очень красиво вылизано, предсказуемо, это неинтересно. Зәйнәб ханым, әнә сездән бик күп конкурсларда аралаштык, алар әйтәләр, без Зәйнәб апаның фикереннән куркабыз, диләр. Ничегрәк бәялисез? Халык җырчысы буларак, Татарстанның халык артисты буларак, әлбәттә, мин үземнең халкымның моңнары чагылган эшне көтәм. Алар булырга тиеш, дөрес әйтте. Бар, әлбәттә, ул нинди жанрда җыр башкарса да үзенең, нинди стильдә башкарса да җырны, барыбер аның чалымнары булырга тиеш. Үзенең менә шул башкаручыда эшендә. Мин аны андый эшләрнең яңалык булса да бик хуплыйм. Шоу-бизнесның төп йолдызы буларак, икенче Элвин Грей ясарлык кеше күрдегезме? Баягы әйттем, сәхнәдә булганда, икенче Салават кирәкми, икенче Элвин Грей кирәкми. Ә кем кирәк? Монда яңа йолдыз. Ниндирәк булырга тиеш ул? Просто вообще такой странный, непонятный, крутой, музыкальный, классный. И моңлы, самое главное.